Акбоюнда гына утыра һәм инде ул килә торган безгә бергә чыккан вакытларда булды инде. Шушы баланнардан ул теге бүкәннәп инде нитеп куеп, кышка инде әзерләп куеп, шушыннан бәлешләр пешереп, шушыннан кыш буе кешеләрне сыйлый торган иде инде. Безгә дә килә торган иде әниләргә. Һәм менә шул ярга тагын истә калган. Әни минем директор булып эшләде бит инде Чакмак мәктәбендә һәм Гыйзия апаны гел чакыра торган иде инде очрашуларга. Шул хәтле тәэсирле матур чыгышлары белән безне гаҗәпкә калдыра торган иде инде бу Гыйзия апа. Һәм шушы җыр теле, шаян табигате, менә шу сүзгә осталыгы мин фон табигатына күчкәндер дим аны. Һәм инде аның турында сүз чыккачтын, аның әбисе турында Фуат абыйның Миньямал әби турында да сүз әйтеп китмичә булдыра алмам мин. Чөнки мине дә тәрбияләп үстерде дияргә була инде аны. Миньямал әби бездән күрше булып кына яшәде инде ул. Һәм шушы әбигә әни мине гел кертә торган иде. Балалар бакчасы эшләми торган вакытлар булды инде. Я шигендергә китә торганнар иде тәрбиячеләр. Я шунда бер ягылык булмый торган иде, эшләми торган вакытларда әни мине Фуат абыйның әбисенә кертә торган иде. Миньямал әбигә. Һәм минем шул истә бик калган шул хәтле менә дини каршы иде, намаз укый торган иде. Һәм менә икмәккә хөрмәте менә шул хәтле минем истә калган бала кешенең исендә кала икән. Ашъяулыкка ипине кисә торган иде, теге ашарга хәзерләгәндә инде калган теге шул хәтле теге иләрен, балчыкларын бисмилла әйтеп авызына каба торган иде. Менә шушылар минем бик исемдә калган. Һәм шул хәтле мәрхәмәтле карчык иде ул. Һәм әни инде кич белән сыер сава торган иде. Мин алдырганмын инде әниләргә сыерны, сөт дип елаганмын инде. Һәм кич белән сөт кертә торган идем Миньямал әбиләргә. Һәм шунысы ни гаҗәп аның бер качан да ул банкына буш чыгармады. Менә булар минем балачак хатирәләрем. Һәм Фуат абыйның инде үзенә килгән вакытта Фуат абый бик тә ярдәмчел, кешелекле кеше. Менә ошо әбисеннән килгән сыйфаттар дим мин аны. Кайчан гына күрмәсен ул мине, буранда-монда эштәме, һәр вакыт хәл әхвәрләрне сораша. Ул берәр ярдәм сорап мөрәҗәгать итсәсеңме, киңәш сорап мөрәҗәгать итсәсеңме, һәр вакыт ул ярдәмгә дә әзер, киңәштә бирә ул, бик төпле киңәшләр бирә. Без инде аны Чакмак халкы, авылдашыбыз булуы белән, чын мәгънәсендә аның белән горурланабыз. Һәм Фуат абый, менә соңгы чыккан менә шу китабыгыз, Әдәм әүлиясе дигән, бик яратып укыдылар моны укучылар. Менә минем кулдан гына да ничә укучы алып укыгандыр аны, белмим, бик яраттылар. Димәк, менә шундый матур әсәрләр язуыгызны дәвам итегез. Сезгә инде киләчәктә зур уңышлар телим. Әлбәттә инде бәхет һәм сәламәтлек. Балалар белән әдәби драматургиягә оештырдым да, эзлим укучылар белән куярга бер әсәргә таба алмыйм. Чыннан да бик юк инде ул. Хәзер Фуатка әйттем, Фуат абый, мин әйтәм, языгыз әле менә шундый бер әсәр, балалар өчен, укучылар өчен куярлык булсын, аларны җәлеп итәрлек булсын дип. Шуннан озак та үтмәде, ул язып китерде миңа шул әсәрне. Һәм без шул әсәр өстендә эшләп, аның беренче өлешен бөтенләй әйләнеп эшләп, Минзәләгә республика күләмендә булган смотрга барып, икенче урынны алып кайттык, диплом белән бүләкләнеп. Менә әле генә сез бу инде икенче группа, бик тиз ашыгыч арада гына эшләргә туры килде булар белән. Әле алар яңа гына керешеп киттеләр бу әсәргә, менә бер үзегем шул әсәрне карарыгыз. Аннан соң озак та үтмәде, ул аның икенче өлешен язды. Әсәр бик эчтәлекле, җәлеп итә торган. Без инде бу балалар белән менә бөтенләй алдагы елда шул әсәрне эшләп тору турында уйлыйбыз. Мин менә бик рәхмәтле, шул димәк, миңа инде аттестация үтәргә дә бик ярдәм итте ул вакытта шул әсәр. Дипломга лаек булып, шулай итеп мин аны үтеп киттем ул вакытта. Аннан соң менә мин инде әзрәк Фуатның менә Әдәм әүлиясе дигән китабында Зөбәйдәнең күңел дәфтәре дигән әсәр турында әйтеп китмәкче булам. Моңарчы татар әдәбиятында мин мондый әсәр очратканым юк иде. Бу әсәр чыннан да көнчыгыш, көнбатыш чит ил язучыларының әсәрләрен, бик күп әсәрләр укыган бар. Безнең әсәрләр алардан бик нык калыштылар иде шул ягы белән. Безнең әсәрләр идеяга буйсындырылганнар. Бер максат куя язучы алдан ук шул идеяга буйсындырып яза иде. Бу әсәр
şunday psixologik kişinin öğrenü, onun ko'ngil sirlerin, onun yürek sirlerin öğrenü, menen şekilde şunday jelip ite turgan o'zincha bir eser. Söylep çıgız әле дисәгез, туйттырып bir ничек тә сөйләп битереп җиткереп булмый моны. Ни өчен дигез? Чөнки менә Яхин лекцияларын тыңлаган кешеләр белә, Альберт Яхин иң башта әйтеп куя инде, хискә корылган әсәр. Әсәр шундый булырга тиеш, ул җәлеп итәргә тиеш, хискә корылырга тиеш. Язучы бирергә теләгән никадәр хис тирәнрәк, аны шулкадәр сөйләп булмый тел белән. Менә шуңа күрә бу әсәрне менә мин куркам, аны анализлап сөйли башласам да, мин аны язучының әйтергә теләгән фикерләрен, аның шундый тирән мәгънәсен сезгә биреп җиткерә алмам. Моны укып чыгу үзе тормышта мин әле хәтсездән укыдым инде, чыгу белән, әле һаман шуның сөреме белән менә ойнамыйча хыялый кеше кебек йөрим. Улым алайыннан башлыйм әле, ойдардан. Нәп үзе шикелле, сипкелле, тик тормый торган. Бәлки чагында да шулай булды микән Фуат абый? Тәртиптән икелим. Тәртиптән икеле инде. Бер урамда яши башларып та бергә кайтабыз Айдар белән бер вакыт. Шуннан кая барасың дим инде, 10нчы класста. Менә ди медицинскийга барырга инде исәп ди. Ну ди шул математикадан интектерә бит инде Людмила Вячеславовна ди. Элек аттестаттагы билгегә карыйлар бит инде. Үчле дә эшләнде ди, гел булдырып булмый инде ди. Иң беренче шуны алгаштым ди. Карыйлар бит инде ди. Бер кайтты бу сөйләп, ике кайтты. Шуннан сөйләҗәгә әйттем инде. Мен әйтәм, медицинскийга барам дип әйтә. Садриев математикасыннан карап карайын, шул аттестатын карыйлар бит инде. Менә ди экзаменны ничек бирер ди, карарбыз ди. Алай теге куям да димәде, куймыйм да димәде. Яңадан аттестатны алгаштым, Айдарның карыйм математикадан 4ле. Димәк әле шул яктан да өлеш бар. Менә чынлап та максатка ирешүчән кеше икәнлеге үз алларында. Менә аларны 3 баласында теге шаян булсалар да, аның икенче малай инде Булаты шаян дип мин аны берничек тә әйтә алмасым, ансы гел икенче характерда. Яни ягынарак тарткандыр инде. Сәйдәнур күк басынкырак булды. Тормышта үз максатлары булды. Кешегә ярмадылар, үз фикерләре булды. Һәм өчесе дә бик әйбәт укып, икесендә аның Ландыш белән Булат мәктәпне медальгә бетерделәр. Айдар үзе сайлаган профессияне безнең хатын-кызлар өчен иң кирәкле булган гинеколог булды. Бүгенге көндә Әлмәт шәһәрендә эшли. Ландыш бүтән фәннән дә әйбәт укыды. Бәлки өйдә әзрәк юнәлеш бирелгәндер. Ул инде бухгалтер, учет эшләренә төгәлрәк булды микән? Финанс институтын бетереп, бүгенге көндә ансы да Әлмәттә эшли. Һәм эш урынында кайда гына эшләсәләр дә, Казанда калды башта. Ландыш турында бар тик уңай яктан гына сүзләр ишетелә. Менә заман техникасы булган компьютерда иң беренче хатын-кызлар арасында безнең районда ул эшли башлагандыр дип әйтәм мин. Инде Булатның инде класс җитәкчесе дә буларак бүтән яктан да сәләтле. Менә кайсы гына фәнне алсаң да түгел, рәсем ясарга бик нык яратадыр. Ләкин язучы малае булса да, өйдә инде сочинение биргән көнне бездә газап диләр инде. Менә иҗат итәргә, язарга, чөнки ул китаптан күчерә белмидер. Сочинение язганда бит инде тегеннән моннан җылкасың, үз фикере белән генә шушыннан артмады инде минем. Әзрәк булды инде дип китерәдер. Аны китаплар белән бәйләнгән